Кадерле достары, Башкортстан 24 каналында атнахына өз тапқыр башкорт телендә ихлас күңелдән тип аталган музыкаль котлаулар программаһы эфирга сыга. Эфирдә яшәүчеләр һәм башкала кунаклары котлауды телеүдәккә килеп тапшыра яисә электрон почтага ала ала. Хаттарыгызны эш көндәрендә сәгать иртәнге 9-дан киске 7-гә тиклем кабул итәбез. Котлау хатын 2 атнадан да һуңга калмаенса бирү мотлак. Телевизорда күрергә теләгән 10 сыйфатлы фото хайлап алыгыз. Фотолар электрон варианттала, кагызда бастырылган варианттала кабул ителә. Котлау хатын бастыру мотлак. Якыныгы турасында кыскасы мәгълүмат язырга кирәк буласак, уның туып үскән, яшәгән йере, эшләгән урны, гаилә хәле турасында ла билдәләгез. Исем шәрифләрде авыл, касаба тамаларын батма хәрефләр белән язуыгыз һорала. Бәйләнеш өчен үдегезнең телефоныгызны, котлауды ниндәй көндә тапшырырга кирәклеген һәм берничә вариант йыр, клип күрсәтергә лә унытмагыз. Заказдар бер ай алдан кабул ителә башлай. Бәйләнеш өчен телефон 927 926 78 98 216 38 89. Шулай ук котлау хаттарынан тыш үдегезнең теләк фикерләрегезне электрон адреска яисә бәйләнештә селтәрнәлә язып җибәрү мөмкинлеге бар. Адресыбыз Өфе калаһы, Гафури урамы 9/1.